أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala'nın selamı, rahmeti, ham bereketleri bulsun har barchalarımızga. Allah Teala cuma günlerimizni mübarek kılsın. Günahlarımızı kechire ko'rsin, g'iybatlarimizni qabul qilsin. Yüreklerimizni iman bilan boyitsin, tutursin. Xalqimizni yaxshirtsin. Dunyoda dunyo baxtlar berib, oxiratda oxirat baxtlari nasib eylesin. Har bir hamd senelerimiz muhtaram kardeşler Allah Teala'ga bulup, tilimiz anı maqtadan tuya ko'rmasin. Hem har bir salavat şerifelerimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bulup, yüreklerimiz anı yaratudan duymasın. Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün sizlerce kelgan sözümüz bulur Allah birsa namaz hakkında şulay bit. Lakin namaz kerek mi kerek tugul mi dip tugul. Çünkü bunu bütün biz de indi bilemiz namazın kerek ekanin. Hem namazını okuğanğa göre biz bunda indi meşke kildikti. Şuşa namazını zorlap, hamdaki Allah Teala karşında bulgan burçimizni qaytarır için. Lakin namaz okuy başlagaç, köpmedir vaqt ötkäç, bizning şuşa namazga qarata hislerimiz biraz soğunup kiti. Hem indi namaz ol bizning için ertängi aş köpük, ya bulmasa kişki yuunu köpük, tish sartu köpük, şunday bir gadetke aylanıp qala. Менә шуңа күрә инде гадәткә әйләнмәсен өчен һәм күңелебездә намазга булган кадер-хөрмәт саклансын өчен ара-тирә аның турында искә төшереп, намазның кыйммәте турында шулай бит сөйләп китәргә кирәк яңадан. Мөхтәрәм кардәшләр, инде без белгәнебезчә шулай бит кеше тормышында иң кадерле әйбер ул намаз. Иң кадерле әйбер ул намаз. Шуңа күрә кеше үлгәннән соң да Allah Teala karşına kelip baskaça әйтер: "Ey Rabbim, meni şuşu dünyaga qaytar әле. Bir iki mizgilge gene bulsa da. İki gene rekaat namaz okup kelim әле" diyer. Yani eğer de kıyamet gününde Allah Teala karşında indi kişi kelip lekkeş şulay sırao bire başlagaç, cevap bire başlagaç яңадан dünyaga kaytası kelir. Tırmışın özgertesi düzeltesi kelir. Hem dünyaga kaytıp нәрсә diyer? Şulay bit туганнарны күрим әле деймәс. Монда акчам күмелеп калган иде, аны казып алып таратырга дип, садака бирергә дип димәс шулай бит. Ике генә рекагат намаз укып килим әле диер. Кешенең иң кадерле әйбере кыямәт көнендә ул да булса менә шушы намазы. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Сальман әл-Фариси әйтә, радияллаһу анху, намаз ул ди үлчәү ди. Namaz ol үлчәү. Hem şuşu үлчәүдә kim dürес итеп şuşu үлчәүне үлчәсә ди, аңа шундый савабы булыр ди. Ләкин кем шушы үлчәүдә алдаларга теләсә ди, сез Мутаффифин сүрәсен беләсез ди. Мутаффифин сүрәсен шулай бит нәрсә дигән сүз ул үлчәүдә алдалаучылар. Мутаффиф. Ягъни саткан вакытта бер нәрсә биргәндә үлчәүгә әзрәк салып бирүче. Тиешеннән әзрәген салып бирү. Менә намаз да мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә каршында ул бирә торган бер товар үзенә күрә. Син аны нинди итеп бирәсең? Сыйфатлыны бирәсеңме? Киметеп бирәсеңме? Шулай бит. Менә монсы инде синнән тора. Намаз тышкы яктан булырга мөмкин камил, булырга мөмкин шулай ук кимчелекле. Тышкы ягыннан ук инде. Рухи яктан караган вакытта намазның чиге юк. Намазның чиге юк шулай бит. Менә мөхтәрәм кардәшләр, намаз, камил намаз тышкы яктан караган вакытта ул шулай ук булырга тиеш җиренә җиткезелгән. Килеп бастың икән шулай бит. Димәк син киемеңгә һәм урыныңа игътибар итәргә тиеш. Киемең намазга лайыклы кием булырга тиеш. Намазга лайыклы кием Аллаһы Тәгалә белән күрешкәндә кия торган кием. Намаз ул Аллаһы Тәгалә белән күрешү. Син бүген килдең Аллаһы Тәгалә белән күрешергә. Менә президентны күз алдына китерсәң, шулай бит аның белән күрешергә барам дип. Инде хәзер президентны барлыкка китерүче һәм шушы урынга куючы зат белән күрешергә барасың. Шулай бит. Шуңа күрә дә киемеңгә, пөхтәлегенә
чисталыгына, киемеңнең шулай ук сыйфатына һәм үзең басып торган урынга игътибар итәсең. Аллаһ Тәгалә каршына килеп баскач, кыйблага юнәлеп басасың. Һәм тәкбир әйтеп намазга керешәсең, шушы тәкбир әйтеп намазга керешү белән син инде янда булган бөтен нәрсәне онытырга тиеш. Синең өчен бүтән бер нәрсә юк. Синең өчен бүтән бер нәрсә дә юк шушы. Бары намаз гына бар. Диккать белән шушы намазга хәзер син бирелдең. Синең сүрәләрең булырга тиеш укыла торган һәрбер хәрефе әйтелеп, шулай бит телеңнән матур итеп чыккан хәрефләр. Кай вакытта безнең теге мәдрәсәдә гарәп укытучысы бар иде. Ул сорый ди безнән: "Сез ничек намаз укыйсыз?" ди. "Менә мин гарәп ди. Сезнең кебек тиз укый алмыйм ди. Мин гарәп телен беләм ди. Гарәп теле минем туган тел ди. Сез мине дә уздырдыгыз ди. Гарәп теле буенча ди, сез молодцы, мине дә уздырдыгыз ди. Гарәп теле минем туган телем була торып та, мин сезнең кебек тиз укый алмыйм ди. Шуның кадәр тиз укыйсыз сез намазны ди." Бу нәрсә дигән сүз? Шулай бит. Бу хәрефләрне әйтеп бетермәү дигән сүз. Бу димәк, сузасы җирдә сузмау дигән сүз. Бу ничек эшләнә? Әгәр дә син телеңне селкетмичә, авызыңны селкетмичә укысаң, ул бик тиз укыла намаз. Мондай намаз дөрес түгел. Телең селкенмәсә, авызың селкенмәсә, мондай намаз дөрес түгел. Монда уку юк, кыйраат булмаса, намаз дөрес түгел. Бастың да авызыңны җымып кына әйттереп, ичеңнән генә намаз укыдың икән, бу намаз дөрес түгел. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, укыган вакытта һәрбер нәрсәне дөрес итеп, һәрбер хәрефен әйтеп син укырга тиеш шулай. Чөнки бер нәрсә сораган вакытта шулай. Син бит матур итеп сорыйсың. Һәрбер сүзеңне ишетерлек итеп сорыйсың. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкәндә шулай ук матур итеп сөйләшергә кирәк. Инде рукух сәҗдәләрең шулай ук синең камил булырга тиеш. Рукухка иелгән вакытта нинди тәртипләре бар, шул тәртипләрен үтәп дөрес итеп иелергә кирәк. Сәҗдәгә киткән вакытта да дөрес итеп сәҗдәгә китәргә кирәк. Һәм һәрбер сәҗдәдә, рукухта син басып тынычланырга тиеш. Ягъни рукухка иелдең икән, шушы халәттә сулыш ал, тынычлан. Кай вакытта кеше рукухка китә дә, төшеп бетми, инде күтәрелә башлый. Ул анда Субхана Раббиял Газим дип ничек әйтеп өлгерә? Бер Аллаһ Тәгаләгә генә мәгълүм, шулай. Төшеп бетми, инде күтәрелә башлый. Бу рукух юк бу. Буның рукухы юк. Бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әтәч җим чүпләгән шикелле бу намаз укый ди. Әтәч тиз генә бара чүпләп ала бит, навайттырып кына. Менә бу да шулай намаз укый ди. Намаз укыган вакытта тиз генә елеп кына ала байттырып кына. Чётко. Шулай. Бу шуңа күрә дә инде иелдең икән, тор. Тынычлан әзрәк, сөякләрең тынычлансын. Бастың икән, тор, тынычлан. Һәрбер хәрәкәт булырга тиеш камил шулай. Кай вакытта рукухтан карап торасың кешеләрне. Турайып бетми чыгып китә сәҗдәгә. Рукухтан турайып бетмәдең икән, нинди сәҗдә булсын инде шулай. Мәсәлән, рукухтан менеп җиткәнче инде сәҗдәгә чыгып китә. Алла җайлырак бит шулай бит. Бу мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук монда хәрәкәтләр камил түгел дигән сүз. Шуңа күрә дә сәҗдәгә киттең икән, сәҗдә синең Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакытың. Менә сәҗдә кыла алмаган кешене җәлләргә кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Кемдә кем намазын картлыкка калдырса, ул сәҗдә кыла алмый дигән сүз. Ул сәҗдә кыла алмый. Намазын картлыкка калдырган кеше ул мискин кеше. Чөнки аяклар бөгелмәгәч, билләр бөгелмәгәч, ул урындыкка утырып укырга мәҗбүр. Сәҗдә кыла алмый. Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан хәлен, иң яраткан әйберен ул эшли алмый. Шуңа күрә сәҗдә кыла алмаган кеше имам була алмый, мөхтәрәм кардәшләр. Сәҗдә кыла алмаган кеше имам булып тора алмый кешегә. Чөнки аның намазы камил булмый. Менә шуңа күрә дә намазын картлыкка калдырмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә адәм баласына да менә Аллаһ Тәгалә иң якын вакыты ул кеше адәм баласы сәҗдәдә булган вакытта. Сәҗдәне Аллаһ Тәгалә бик ярата. Шуңа күрә дә син инде картайгач намаз укыйм дисәң, сәҗдәңне син камил кыла алмыйсың, нәрсә генә эшләсәң дә. Яшьрәк вакытта шулай бит, менә шушы сәҗдә халәтен
яратып белергә кирәк. Менә бу хәрәкәтләр синең мөхтәрәм кәрешләр камил булырга тиеш. Аллаһы Тәгаләгә менә шушы намазны тутырып камил итеп бирсәң, Аллаһ Тәгаләне кабул итә. Әгәр дә аны тутырып камил итеп бирмәсәң, син Алланы алдаган буласың. Үлчәүдә алдалаган кебек, син Аллаһы Тәгаләне алдалыйсың. Аңа әзрәк бирергә тырышасың. Шуңа күрә без камил итеп намаз укыгач та намазның ахырында нәрсә дибез? Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла дибез. Нәрсәгә астагфирулла дибез? Без гынахларыбыз өчен гафу үтенмибез. Без Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Я Рабби, намазым белән сине берәр ничек үпкәләтсәм, сиңа берәр нинди сүз китерсәм, хата җибәрсәм шушы намазымда, намазымны гафу ит дип. Намазым өчен гафу ит дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Без теге астагфирулла дип гомердә кылган бөтен гынахларыбыз өчен истигъфар кылмыйбыз. Без шушы намаз өчен Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Менә шуңа күрә намаз ул үлчәү ди. Шушы үлчәүдә син ничек итеп үлчисең Аллаһ Тәгаләгә, ничек итеп шушы намазны син кайтарасың. Хузайфа радиллаһу анһу шулай бер кешенең намаз укыганын карап тора да, рукух сәҗдәләре дөрес булмый инде. Камил түгел. Рукух сәҗдәләре камил түгел, дөрес түгел. Һәм Хузайфа радиллаһу анһу аңа әйтә: "Әгәр дә син шушы хәлдә үлеп китсәң ди, Аллаһы Тәгалә каршына син дөрес иман белән килмәячәксең ди." Шулай дип әйтә. Дөрес иман нинди? Дөрес иман Аллаһы Тәгалә каршында вәгъдә биргән вакытта безнең булган иманыбыз. Мисак дип атала ул. Мисак, яумул мисак, вәгъдә бирү көне бар безнең. Безнең җаннарыбызны Аллаһ Тәгалә барлыкка китергәч, безнең җаннарыбыз Аллаһ Тәгалә каршында вәгъдә бирделәр, аңа гыйбадәт кылырга һәм безнең иманыбызның иң камил чиста вакыты шул вакытта. Шушы фитри иман белән без дөньяга киләбез. Әгәр син ди шу намазыңны шулай китеп барсаң, дөрес укымыйча, менә шушы иманыңа син хыянат иткән буласың ди. Хузайфа радиллаһу анһу. Намазның камиллеге иманның камиллеге дигән сүз. Ягъни шушы намазың өчен син дөньядагы башка бөтен нәрсәне онытып калдыра алсаң, димәк Аллаһы Тәгалә синең өчен беренче урында. Намаз нишләп тиз укыла? Тизрәк бетерергә теләп тиз укыла. Намазны тизрәк укып бетерергә телисең син. Нәрсәгә? Әзрәк сөйләшергә, танышлар, дуслар белән шулай бит. Идә булса инде, эшләрен эшләргә, телевизор карарга яки башка эш. Намазны тизрәк кенә бетерәм дигән, шулай бит максаты аның шул. Әгәр дә син бу намаздан соң бер кая да ашыкмасаң, синең эшең булмаса, син намазны узак итеп укыр идең, рәхәтләнеп, җайлап шулай бит. Һәм әгәр дә син бу намазның кадерен белсәң. Кадерен белсәң. Теге син бит хәтерлисезме, кызлар белән телефоннан сөйләшкәндә. Син куй трубканы. Юк, син куй. Юк, син куй трубканы. Юк, син куй. Шулай бит инде. Шулай дип сөйләшәбез бит, куйган вакытта. Куясы килми тегенең дә, моның да аерыласы килми. Аллаһ Тәгалә белән шулай ук аралашкан вакытта син ничек тиз генә аерыласың килә. Намаз бит ул Аллаһ Тәгалә белән аралашу. Ничек синең тиз генә аерылышасың килә Аллаһ Тәгалә белән? Димәк, Алладан башка тагын кемнедер син күбрәк яратасың дигән сүз. Шуңа күрә Хузайфа радиллаһу анһу әйтә, иманы кешенең дөрес булмый ди. Димәк, Алладан ул кемнедер өстенрәк күрә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук сахабаларга әйтә, мен сезгә иң зур карак турында сөйлинме ди. Иң зур карак кем ул ди? Сахабалар әйтә, "И Расулаллаһ, кем соң ул ди?" Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Иң зур карак үзенең намазыннан урлаган кеше ди. Намазыннан өлешен урлаган кеше ди." Сахабалар әйтәләр инде, намазда ничек урлап буласың ди? Намазда ничек урлап була ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кеше әгәр дә рукух һәм сәҗдәләрен дөрес итеп, камил итеп кылмаса, ул үз намазыннан урлаган була ди. Ягъни намазын киметкән була. Намаз камил булмый, намаз кими шулай бит. Менә бу иң зур карак ди. Чөнки мөхтәрәм кардәшләр, бу урланган әйберне инде тутырып булмый. Инде тутырып булмый. Менә кешеләр бик җиңел генә, мәсәлән, намазларын казага калдыралар. Каза кылырмын әле. Кич белән җыеп укырмын әле. Мөхтәрәм кардәшләр, бу бик зур югалту.
Бу бик зур югалту. Чөнки каза намазы өчен безгә савап бирелми. Каза намазы өчен безгә савап юк. Ул бары тик санала гына безнең. Әле анда да калдырырга сәбәп булса. Калдырырга сәбәп булса, калдырырга сәбәп нинди була? Хата. Мәсәлән, син намазны укыган дип уйладың, ә син аны укымагансың икән. Намазның вакыты чыкмаган дип белгәнсең, ә ул чыккан икән инде. Яки оныту. Оныттың намазны укырга. Йоклап калу. Менә бу шулай бит инде сәбәп, яхшы сәбәпләргә керә. Һәм әгәр дә сине намаз укытмасалар. Намаз укытмыйлар сиңа, мәсәлән, бер туктаусыз кыйнылар сине. Намаз укытмыйлар сиңа. Намаз укытмыйлар, шулай бит. Менә бу очракта бу сәбәп бар намазны калдырырга. Башка сәбәп юк. Башка сәбәп юк, мөхтәрәм кардәшләр. Теге әйтәм бит әле, сезгә сөйләгәнем бардыр инде. Спортзалда укыган язу турында. Спортзалга килеп кирдем, берсендә стенада язылган язу. Урысча язылган. Человек может пропустить тренировку по 3 причинам дигән. Первое, с ним случился несчастный случай и он умер дигән. Второе, он заболел и умер дигән. Третья причина, просто умер дигән. Больше причины нет дигән. Больше пропускать причины нет дигән. Әле бу тренировка шулай бит инде. Намазны калдырырга нинди сәбәп бар? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Хандак сугышы вакытында Мәдинәне Курайшитлар уратып алган вакытта алар намазны вакытында укый алмыйлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шул вакытта мөшрикләргә ләгънәт укый. Ләгънәт булсын буларга ди. Булар минең вакытында намазны укытмадылар ди. Ул әйтми аларга, килеп, безне үтерергә теләгән өчен, хатыннарыбызны кыл итәргә теләгән өчен, балаларыбызны кыллыкка төшерергә теләгән өчен ләгънәт булсын дими. Ләгънәт булсын буларга намазны вакытында укый алмаган өчен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям менә шулай карый намазга, вакытында укылмаган намазга. Ибн Мас'уд радиллаһу анһу әйтә, әгәр дә намаз кешене яхшылыкка чакырмаса, һәм начарлыктан тыймаса ди, бу кеше Аллаһның рәхмәтеннән ерагайган булыр ди. Ни өчен алай? Чөнки намазның Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, инна салата танха ганил фахшаи вал мункар. Намаз кешене бузыклыктан, фәхешлектән, начарлыктан тыя ди. Әгәр кеше намаз укып та шушы әйберләрдән тыелмаса, демәк, бу кеше Аллаһның рәхмәтеннән мәхрум, бу намазның мәгънәсен аңламый бу кеше. Менә әле генә бер абзый сөйләп тора миңа. Мәдрәсә бетергән кешеләр белән сөйләшәм ди, мәдрәсә бетергән ди. Күңелләрендә бер иманда юк ди. Аңламыйлар ди. Бөтен теләгән әйберләре акчада, дөнья гына ди. Аларның намазлары, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушындый намаз була. Фәхешлектән, бузыклыктан, начарлыктан тыймый торган намаз. Нәрсә өчен укыйлар? Аллаһу а'лам. Укымасыннар димибез, укысыннар. Ләкин намаз кешегә тәэсир итәргә тиеш. Шулай намазга басу белән кеше үзгәрергә тиеш. Яхшы якка үзгәрергә тиеш, начарлыктан тыелырга тиеш. Намаз кешенең теленә, хылкына, үз-үзен тотышына, дөньяга мөнәсәбәтенә тәэсир итәргә тиеш. Тәэсир итми икән, демәк ул тренировкага йөри. Шулай бит, тренировканы калдырырга ярамый. Менә шул. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, инде Ибн Мас'уд шулай дип әйтә. Инде Муслим ибн Ясар рахимахуллаһ дигән бер галимебез намазга басар алдыннан үзенең гаиләсен әйтә торган булган. Мен дә намазга басам ди. Мен намазга баскач, теләсәңез турында сөйләшсәгез дә була ди. Мен сезне ишетмәячәкмен ди. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, галимнәрнең, сахабаларның халәте булган намаз укыган вакытта. Аббад ибн Бишрны шулай бит беләбез, сахабаны радиллаһу анһу. Дежурство торган вакытта шулай бер сугышларның берсендә ултыра, сакларга тиеш була, төнлә тыныч, бер нәрсә юк, намаз укый башлый.
Һәм намаз укыган вакытта бер мөшрик килеп аңа уктан ата. Ук аңа килеп эләгә. Ул намаз укыган вакытта. Укны тартып ала да намазын дәвам итә. Тагын бер тапкыр ата теге мөшрик. Тагын бер ук эләгә, тартып ала да тагын укый намазын дәвам итә. Өченче тапкыр ата, өченче ук эләгә, тартып ала да тагын укый намазын бетергәчтен аның белән бергә булган икенче сакчыны уята да, анда кемдер бар ахрысы ди. Аталар миңа ди. Кемдер бар ахрысында, инде канаккан була, яраланган була. Һәм әйтә, нишләп соң син беренче ук кадалгач мине уятмадың ди, без аны барып тотар идек ди. Мин ди Коръән укыган җиремнән, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкән җиремнән бүленәсем килмәде ди. Алар намазга кергәч, алар өчен бетте, дөнья юк. Кемдер сөйләшәме анда, нәрсәдер эшлиме анда, шулай бит, нитәләр бит, алар өчен дөнья бетте. Менә шундый халәт, мөхтәрәм кардәшләр. Намазга шулай караган кешеләр әлбәттә инде отучы кешеләр. Әгәр дә инде намазга без игътибар белән, диккать белән, ихтирам белән карамасак, инде безнең динебез дә шулай кимчелекле булачак. Кешенең намазына карап, аның диненә бәя бирергә була, мөхтәрәм кардәшләр. Ди иншаллаһ русча сөйләп китербез. Аъуду биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о намазе. Все мы знаем, что намаз надо читать, что намаз это нужная вещь. Но тем не менее, есть и такие люди среди еще, так скажем, приближающихся к исламу людей, но еще не вставших на путь ислама, которые говорят, что главное, чтобы вера была в сердце и в душе. В соцсетях есть такая вещь. Один из священников христианских, вот дожили, да, священников сейчас приходится цитировать уже, но они красиво тоже говорят. У него спрашивают, что вы скажете людям, которые говорят, что вера должна быть в душе, в сердце? Он говорит, я, говорит, таким людям говорю, пускай попробуйте, говорит, покушать в душе, поесть в душе, попить в душе, отдохнуть в душе. И если, говорит, вам понравилась какая-то девушка, женитесь, говорит, на ней в душе. Получите, говорит, зарплату в душе. Если, говорит, вы получаете зарплату в душе, вы можете еще больше, говорит, получить. Да? Попробуйте, говорит. Ну, глупо же, правильно. Все мы хотим эти вещи видеть в реальности, потрогать. То же самое и вера и религия. Первое проявление веры и религии – это намаз. Первое проявление веры, религии – это намаз. Поэтому до сих пор, вот, например, говорят же, есть такие разногласия в исламе среди ученых. Имам Абу Ханифа говорит, что вера – это только сказать языком и уверовать сердцем. Остальные три имама говорят, надо уверовать сердцем, сказать языком и делать делами. Из этого некоторая группа мусульман сделала вывод, что если ты делами не делаешь что-то, то ты кафир, неверующий, потому что у тебя вера уже будет неполноценной. Ну, на самом деле, конечно, это не так. Но почему те три ученые сказали таким образом, что вера должна быть в сердце, на языке и в делах? Почему? Потому что они даже не представляли, что будут люди в будущем, которые будут говорить, что они верующие, ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах, в душе они будут верить в Аллаха, а намаз читать не будут. Они даже не представляли, что такие люди будут в будущем. Абу Ханифа представлял, рахимахуллах. Он это предугадал. Наверное, Абу Ханифа, он же такой близкий же к татарам, наверное. Он татар все-таки уже знал, да, что татары будут такие, да? Мы же говорим, что вот Абу Ханифа это наш там татарский, да, ученый. Он, наверное, предугадал, что будут такой народ, как татары, которые будут ля иляха илляллах говорить, в сердце верить, а намаз читать не будут. И даже будут говорить, что это не обязательно. Вот. Но, дорогие друзья, намаз, конечно же, это обязательно. Это проявление твоей веры. Ты уверовал,
Теперь что ты должен делать? Показать, что ты уверовал. Грубо говоря, ты поступил на работу куда-то, пришел на работу, ты должен работать. Ты же не можешь говорить: да, я у вас числюсь сотрудником, да, у меня есть диплом, да, я все умею делать, но зарплату я буду получать просто так, ничего не делая. Хотя, наверное, есть и такие, да, у нас? Может быть. Может быть, есть и такие. Но, тем не менее, дорогие друзья, ты должен показывать свою веру. Вот это и есть проявление, дорогие друзья. И как ты будешь показывать проявление веры, так тебе и Аллах Тааля будет давать оценку. Как ты будешь показывать свой намаз, такая тебе будет оценка. Это как раз вот твои дела. Вообще намаз – это лакмусовая бумажка. Это показатель. Если мечети полные на джамагат намазах, значит община сильная. Если намаз читают люди преданно, значит вера сильная. Если этого нет, то и, соответственно, такая вера в этом обществе. От Хасана ибн Али, рады Аллаху анху, передается, что когда он брал тахарат, он менялся в лице. Когда он брал тахарат, он вообще другой человек становился. Лицо менялось у него. И его спросили: почему ты так меняешься во время тахарата? То есть как будто другой человек, как будто подменили тебя. Он говорил: это время стоять перед великим Аллахом. То есть тахарат – это вхождение в намаз. Это ключ к намазу тахарат. Значит, это, говорит, время стояния перед великим Аллахом, субханаху ва тааля. И когда он совершал тахарат, подходил к воротам мечети и говорил. Он не просто входил через ворота. Он вставал перед воротами и говорил: «О Аллах, твой раб у твоих ворот. О самый благотворный, перед тобой грешник. Ты повелел хорошим из нас помогать прощать поступки плохих. О Аллах, ты есть добро, а я грешник. Так ради того, что есть самого прекрасного в тебе, прости мне, то есть плохого во мне». И затем он входил в мечеть. Вот так он входил в намаз. То есть намаз для него это что-то такое сакральное, стояние перед Аллахом. И он уже с тахарата, с вхождения в мечети, входил в состояние намаза. Некоторые мусульмане, дорогие друзья, наши современники, даже с такбиром не могут войти в намаз. Даже слово такбир, когда они Аллаху Акбар сказали, даже это для них ничего не значит. Мысли не в намазе. Дела даже могут быть не в намазе. Передание от пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Человек, который он увидел, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, увидел человека, который играл со своей бородой во время намаза. Борода была длинная, стоишь так, читаешь, играешь. Это очень удобно. Да? Время идет. И когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, увидел его, сказал: если бы его сердце было благословлено богобоязненностью, тогда все его тело было бы в покое. Если бы, говорит, он был богобоязненным, он бы не сделал этого. Да, может быть, это не портит намаз. Внешне. Внешне, может быть, это не портит намаз, да? Стоит и играет со своей бородой. Но здесь уже нет богобоязненности. Альхамдулилля, у нас в наших местностях нет такого. Но если вы посмотрите, как арабы читают намаз, вы это увидите, да? Я был в шоке, когда первый раз с арабами встал на намаз. Стою, читаю намаз. Там столько шевелений. Эти платки, они постоянно что-то делают с этими платками. То назад, то вперед, то у них это кольцо сползает, то они надевают его. То платок на шее, то на голове, потом платок оденут, это все вывешивают, выверивают это все. Потом один стоял такой, намаз читаем, я краем глаза вижу, что-то он только копошится. Вынул телефон из кармана, посмотрел, засунул, дальше намаз читает. Для меня это было шоком. Я не думал, что так можно читать намаз. Вообще я не предполагал даже.
Столько шевелений, вообще как муравейник кишит. Вот стоишь, как муравейник, ряды кишат. И когда мы, татары, там стояли так, вообще не шевелились, там муха сядет, мы боимся почесать. Они к нам подходили, говорили: вы, наверное, ханафиты, говорят. Вы, говорит, вообще не шевелитесь, говорит, во время намаза. Тут не без разницы, ханафит, не ханафит. Ни в каком намазе это нельзя. Ни в каком намазе это нельзя. Это богобоязненность. Дело не в этом. Вот поэтому, дорогие друзья, богобоязненность проявляется как раз в намазе тоже. Как ты читаешь намаз? Был такой праведный человек, Яхуб Кари, рахимахуллах, когда он читал намаз однажды, а когда читали нам раньше, как одевались люди. Чапан, то есть они чапан накидывали сверху. То есть рукава не засовывали, сверху накидывали. И когда он читал намаз, у него украли этот чапан. Пришел вор, этот чапан аккуратненько снял и ушел. А он читал намаз. Он даже этого не заметил, что у него чапан украли. Он стоит, намаз читает. Даже не заметил. Этот вор пошел на рынок и хотел продать этот чапан. Его увидели, этот чапан узнали друзья Яхуба Кари, рахимахуллах, и сказали: это, говорит, чапан очень хорошего, благородного, праведного человека. Верни, говорит, его, иначе тебя постигнет наказание Аллаха. Говорит, это непростой человек. Он пришел, обратно надел на него чапан, намаз читал и ушел. Потом друзья увидели его и говорят: твой чапан, говорит, украли. Принесли, говорит, на рынок, мы этому человеку сделали назидание, он обратно вернул. Когда, говорит? Он даже не узнал, что у него чапан украли и вернули, там целые события происходят, а он намаз читает. Он даже этого не заметил. Вот так, дорогие друзья, люди читали намаз. Там какое шевеление, там, какой телефон, о чем? Одежду снимают с людей, а он даже не замечает этого. Али ибн Абу Талиб, радийаллаху анху, дрожал и менялся в лице при приближении намаза. Когда намаз только приближался еще, не наступил, он уже менялся в лице. Он уже, заметьте, дорогие друзья, он ждал намаза. То есть вот он сидит и ждет. Следующий намаз будет сейчас, следующий намаз будет. А мы как ждем намаз? Мы вообще его не ждем. Мы о намазе вспоминаем, когда часы пипикают. Когда азан слышим. Да? Правильно же? Когда в телефоне там начинается сигнал. Мы говорим: намаз, точно. Точно. Или когда кто-то скажет нам. То есть у нас нет такого, что мы сидим и ждем, когда же будет этот намаз, второй, последующий. А он сидел и ждал. И дрожал, и менялся в лице, когда приближался намаз. И когда его спросили, почему так, он сказал: это время для расчета за доверие, которое небеса и земля, и даже горы испугались нести. А я не знаю, буду ли я в этом состоянии рассчитаться за него или нет. То есть намаз – это доверенный. Аллах нам доверил это. Когда перед Аллахом стояли его творения, он сказал: кто понесет это доверенное, да? То, что я хочу поручить, кто это сделает, кто понесет? Небеса отказались, земля отказалась, горы отказались, человек сказал: я. Я возьму, говорит, я это сделаю, я понесу. Потому что он знал, что за это будет большая награда. Но это же доверие. Вот это доверие ты оправдаешь или нет? Донесешь ты до конца или нет? Вот это уже ответственность. Ибн Аббас, радийаллаху анху, говорил про азан. Однажды, когда начинали говорить азан, он тоже менялся в лице, очень серьезно начинал слушать азан. И когда его спросили: расскажи, говорит, нам, почему, говорит, ты так очень, так скажем, внимательно слушаешь азан? Потому что, когда говорят азан, для нас это как, опять-таки, как сигнал будильника. Никто же не задумывается, да, когда будильник звонит, никто же не говорит: как красиво звонит будильник, да? Самое главное, он звонит. Правильно? Он разбудил. Вот здесь то же самое. Никто азан не слушает. Никто не придает ему значения. Азан, ладно. Это значит намаз подошел. А Ибн Аббас, радийаллаху анху, говорит: если бы, говорит, люди знали о том, что произносит муадзин, они бы не спали и не были бы спокойны.
И люди спросили: расскажи, говорит, нам о словах муадзина. Ибн Аббас, рады Аллаху анху, сказал: когда муадзин говорит Аллаху Акбар, это означает следующее: о люди, занятые работой, освободитесь во время азана, ступайте к наилучшему деянию. Потому что Аллаху Акбар, Аллах выше всего, выше работы, выше всего. Оставьте все это и идите на работу. Оставьте. Ашхаду алла иляха илляллах означает: все обитатели небес и земли засвидетельствуют в судный день перед Аллахом Тааля о том, что я призывал вас. То есть муадзин призывал, а люди не отвечали ему. То есть не пришли. А я, говорит, вот они, говорит, свидетели мои. Все обитатели небес и земли будут свидетелями. Ашхаду анна Мухаммада Расулуллах говорит о том, что я каждый день по 5 раз призываю вас на намаз, будут свидетельствовать все пророки и Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. Когда людям скажут: почему вы не читали намаз, да? Они скажут: мы не знали. Как не знали? Азан был. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям, все пророки скажут: вот же азан, говорился, а вы не ходили на намаз. Хайя аля салях означает, что Аллах создал эту религию для вас. Так исполняйте же повеление религии. Хайя аля фалях означает: окунитесь в милость Аллаха и получите свою долю благ. И Аллаху Акбар означает: деяния, которые были до намаза, стали запретными. Ля иляха илляллах означает: аманат 7 небес и 7 земель повешен на ваших шеях. Хотите — исполняйте, хотите — нет. Вот что означает азан. Вот этот азан, дорогие друзья, понимают все люди, даже неверующие. Даже неверующие. Поэтому, когда говорят азан, они раздражаются. Почему они раздражаются? Они сами не знают. Но они раздражаются, они спать не могут. У них спокойствие уходит. Они не могут друг с другом нормально разговаривать, когда слышат азан. Почему? Потому что их душа говорит: идите на намаз. Их душа говорит: вы неправильно делаете. Вот вы спите, вы неправильно делаете, вам надо идти на намаз. Душа говорит. Они этого не понимают. Они разговаривают между собой, тут азан кричат. Сразу же начинается. Они не знают, что делать. Они говорят: это опять эти мусульмане азан говорят, да? Хотя их душа говорит: все, оставьте разговоры, болтовню, идите на намаз. Вот так говорит им их душа. Вот весь этот смысл они понимают, все понимают. Но на намаз же идти не получается же, правильно? Поэтому что надо делать? Надо прекратить говорить азан. Поэтому во многих сейчас городах азан запрещают. Почему запрещают? Не потому, что не любят мусульман, а потому что не хотят слышать, как Аллах Тааля зовет их на молитву, на намаз. Иначе в судный день они скажут: звали, но мы не пошли. А сейчас они могут сказать: не звали же никто. Мы не слышали. Мы не слышали. Понимаете? Это не вражда против мусульман, когда запрещают азан. Это вражда против собственной души. Ты себя не любишь. Ты не хочешь в себе блага. Поэтому стараются запретить. Даже в Узбекистане это запрещено. Вот сейчас Мирзиёев, новый президент, разрешил в Узбекистане говорить азан. Громко. Понимаете? Это мусульманская, можно сказать, республика, да? Я уже не говорю про какие-то там светские какие-то страны. И у нас тоже там, если ты посильнее начинаешь говорить, начинают жаловаться. Смысл не в том, что не любят мусульман, а смысл именно в них самих, в людях. Именно в них самих, кто слышит этот азан. Они говорят: мы не можем спать, когда говорят азан. Почему же люди могут спать под шумы фейерверков, под шумы сигнализации автомобилей, под шумы пьяных соседей, под музыку, под телевизор люди засыпают, а под азан не могут спать? Потому что ни одна душа не может спать под азан. Душа говорит: иди молись. Скоро смерть, надо отвечать перед Аллахом. Тебя зовут на намаз, иди, скорей, беги. Вот эта тревога душе. А что мне надо? Надо заглушить эту тревогу. Выпить 100 грамм и запретить азан. Вот. Как это получилось, да? Как афоризм получился. Поэтому, дорогие друзья, вот в чем смысл. Ибн Аббас раскрыл нам смысл азана.
Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, также говорит: «Инна раджуляйни ля якумани фи салати ва рукугухума ва суджудухума вахидун, ва инна бейна салатихима кама бейна самаи валь ард». Два человека, говорит, могут встать на намаз. Одинаково могут читать намаз, но разница между их намазами будет такая же, как будет разница между небом и землей. То есть намаз внешний — это одно еще, а еще есть намаз, внутреннее состояние в намазе. В каком состоянии ты находишься. Иногда намаз — это хорошее время, чтобы деньги посчитать, чтобы запланировать дальше, что будешь делать. Стройку там какую-то, да, чик-чик сделать там. И, к сожалению, иногда яркие мысли приходят именно во время намаза. Прям то, что ты мучился, целый день думал, во время намаза у тебя сразу озарение приходит. И заметьте, что после намаза это забывается еще. Почему? Потому что это шайтан так делает. Шайтан посылает всякие мысли, чтобы ты сбился с намаза. Вроде бы намаз тебе помог прийти к какому-то решению, но после намаза ты об этом уже забыл. То есть и намаза у тебя нет, и решения у тебя нет. Поэтому лучший намаз, конечно, посвященный намаз именно Аллаху Субханаху ва Тааля, как и подобает, который заслуживает этого намаза. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.